qabınğan Ümidlerim qanat qağına Görüşler bizəli Sileşir bizəli Qayşanda bulsa Qaydada bulsa Bir görüş üzümün şifa Görüşler bizəli Sileşir bizəli Qayşanda bulsa Qaydada bulsa Bir görüş üzümün şifa Hürmetli Akşarlak gazetesi. Uzak uylangach sizge xat yazarга buldum. Әгәр мине борчыган мәсьәләне үзем генә хәл итә алсам, мөрәҗәгать итмәгәндә булыр идем. Мин Мәйсәр апагыз булам, Таһир Якуповның җиңгәсе. Ирем күптән вафат булды. Мин килен булып төшкәндә яшь малай гына булган Таһир энебез безнең арада юк инде. Һәркемнең бу тормышта үз язмышы, үз юлы. Энебез дә Ходай биргән талантын кешеләргә кызганмыйча өләшкән ил заманында. Соңыннан гына тормыш юлы сикәлтәле булды. Ялгышлардан кайсыбыз гына азатсың. Соңгы юлга Таһирне үз акчама озаттым. Хәзер ул мәшәкатьтә арзанга төшми бит. Күпсене әйтүем түгел. Яңа Бистә зиратындагы каберен матурлап карый алмавыбызга ачынып әйтәм. Хәлебездән килсә, зур җырчы булган энебезгә әллә нинди зиннәтле чардуганнар, ташлар куяр идек тә, нужабыз итәктән тарта. Артыннан йөрердәй кешегез булса, чардуган белән ташка акча бирәбез дигәннәр иде дә бит мәдәният министрлыгында. Йөрерлек тә мөмкинлегебез юк бит ичмасам. Узган ел Илдар Хасимов исемле мәрхәмәтле кеше чардуган ясап куйган. Аны күреп куандык. Ходай Тәгалә аңа озын гомер бирсен. Уңайсыз булса да сезнең редакциягә үтенеч белән мөрәҗәгать итәм. Артистлар да күп укыйдыр сезнең газетаны. Алар үз моңдашларын аңлый булыр. Җаннарым, булыша алсагыз, булышыгыз. Таһирыбызның кабере ятим булып тормасын инде. Шуңа матур итеп таш ясап куйык әле. Мин бер айлык пенсиямны кушар идем. Мир белән күтәргәч авыр мәшәкате булмас. Зинһар, мине уятсыз дип сүтмәгез. Үзебез булдыра алсак, читләрдән ярдәм сорар идекмени. Минем зарымны тыңлауыгыз өчен рәхмәт әйтеп, Мәйсәрә апагыз Якупова. Bir күреш үземнең шифа. Кем ул Таһир Якупов? Бу сорауга җавап бер генә. Бөек җырчы. Тиз арада гына халкыбыз күңелен яулап алып та, аның юкка чыгуы, билгесезлектә мәрхүм булуы гына аңлашылмый. Ни өчен зур талант иясе онытылган? Менә монысына җавап табарга кирәк. Максатым шул. Яңа Бистә инде үзгәргән. Моннан хәзер яңа Таһирләр чыкмас. Çıksam sahralarga sürün silersin miken alıp çıksam sahralarga sürün silersin miken ayli gülkeyim belekneyim seni uylap bağırkeyim sultana yürekkeyim ayli gülkeyim belekneyim Kara karlı kaşkayım da sarı sandı kaşkayım
Aylik ilkeyim, kübelet neyim, kara karlı kaşkayım da sarı sandı kaşkayım. Менә безнең шушы урында жыртыбызы инде, менә шушы кырыя сарае, монда утын кисәдерик. Таһирга ул вакытта яше аның шул 4-5 класслар шамасы булгандыр. Безнең сарай шушындайы. Бу кырыйда жыртыбызы, кичкенә генә жырт, агач жырт, иске генә жырт, 3-4 тәрәзәле, тәбәнәк кенә. Аннан соң тагы бер сарайыбыз менә мондайы. Bir sarayda kayın singiller iptaşı bilen jıklap jirdiler urun bulmagaç. Özümüz indi biz bitinimiz idenge urun jayıp idende jıklıydırıyık urun bulmagaç. Tahir гомере буе куылган, кыерсытылган җырчы. Иң беренче тапкыраны менә шушы мәктәптән куып чыгаралар. Ялгышлык белән әлбәттә. Hem min pitsavetçiydim. Pitsavetçiydim. Şuşu mektepte işlevçi matematik doçları Rüqya İsmailov'un özü de şuşu mektebini bitirgen. Ne hikmet. Hem ol Tahir Yakupov torunda söylep gitti. Min o vaqtda ol familiyani birinci gene işitemeli. Hem mine de ol yüler şekilli de. Bir nindi ders dinlemi oldu. En ortqa barıp oturada de, jırlap tek otura oldu. Qo'lab шығарасың ekan klassdan. Bek erkin шығып keta oldu, jırlı. Bedirevkaga kirib jırlıydı. Mana şul vaqtda endi de bir matematikadan ulgurmay. 3-chi yilga qoldirdim men ani de 9-chi klassda. 2-chi kunni prikaz yozildi endi. Maktabdan kimlar chiqarilirga deyir. Shunda Tahir Yakupov familiyasidan. Ol ketdi. O'quvlar bora. Bir vaqtni radiodan ders hazırlab o'tirganda jir eshitdilar. Tahir Yakupov dediler. Seskanib ketdim. Bütün ishimni tashlab tinglay boshladim. Ol ilahi manglı tovush. Hem ol shunda jirladi. Nolasa keyin. Mena munda ko'nglime yaqin zotlardan Tahir Yakupov turundagi yozmam bor. Hem men aning tarixini öğrendim, yazmışını öğrendim, etiyenileri, bütün çıkışı turunda öğrendim de hem şuşu kitapka şuşu Tahir Yakupov'un bütün yazmışını birige tırışıp, bütün hacigasını da birige tırışıp yazdım. Özünün gayet de munglu, qabatlanmaz sihri ahenge iya tavuşu bilen barşabızның bägirlerin oyqagan hem indi hazır bik de Irak'tan bizga moңсу yılmayıp qarab turuvchi jırçı Tahir Yakupov. Менә шушы моңлы qarab turgan tәрәзәләрдә Tahir торды инде. Әнисе, әтисе, эшесе тордылар. 78-нче елны иптәшем китте второй сменага эшкә 3 ноябрь көнне. Ул эштән кайтмады. Шул авыр хәсрәттән Tahir нишләргә дә белмәде. Яраткан абыем үлде бит дип, ул хәтле кайгыларга бирелде, җылады. Шуннан соң кайын сеңлебез суга батып үлде. Асиядан соң кайнатам үлде. Менә тагы хәсрәт. Кайната үлеп 7 айдан соң кайнана үлде. Күпме генә вакыт үтте. Кайын сеңгел үлде. Tahir бу хәтле ачык хәсрәтләргә ничек түссен? Нишләсен ул бала, ялгыз бала, нишләсен? Калды иде ялгыз. Ярдәм итәргә кеше юк, булышыр кеше юк. Моны әйбәтләп кул күтәреп филармониyaдан чыгаралар. Ну, Tahir җылап кайта. Нишләсен инде? Хәзер акча да юк, кием алырга да юк, квартирага түләргә дә юк. Хәзер Tahir нишләсен? Шуннан моңга инде
Güzel дигән бер ханым монга иеленә башлый. Бу ханым, конечно, эшәргә бик ярата, тартырга бик ярата. Таһирны кулга алам дип әйтәсе урында, бу моны жолдан чыгара. Таһирның бөтен гомере шушы ишек алдында үткән. Монда ул кайгысын да, шатлыгын да мулдан татыган, данга да чумган, тормышның иң төбенә дә төшеп киткән. Барысы да шушы йортта. Тик соңгы сулышын алганда гына ялгыз булган ул. Хәтта җәсәден дә вафатыннан соң бер атнадан гына табып алганнар. Язмыш шаяры ул дигән син. Кайчандыр бу урында Якуповларның йорты торган. Гомеренең соңгы көннәрендә Таһир үз туган нигезенә утырып, симәнке сатып, җан асрарлык акча эшләгән. Biz күршедә тордык, бергә яшәдек бик күп җиллар. Менә әзрәк актык җилларда әзрәк үзен-үзе җибәрде ул. Әзгенә сала башлады. Аның хатыны Чалниныкы, хатыны бик катарак үсте. Бер көн айы көне булмады. Менә шуңа күрә ул Таһирны ул бузды. Менә монда квартирага күчкәч, Таһир Якупов уза дигәч, тәрәзәгә җигереп барып, безнең монда кырый тәрәзә җигереп карый дирим. Аны урамга чап карый дирим. Аннары гел күрә башладык инде. Хатыны белән подружка китәләр симәнке сатырга. Симәнке сатырга китте дигәч, менә монда килеп карап карый дирим. Таһир Якуповны. Менә әйтәм, шул җырлый икән. Ул җырласа, менә җыламаган вакыт булмый ди. Таһир Якупов 1966 елдан Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең солисты булып китә. Мин аны үзем ансамбльгә килгән кадәр заводта гади эшче булып йөргән вакытнан ук беләм. Танышуым булай булды. 1964 ел мин әле Казан музыка училищесының студенты. Җәй айларында бер төркем яшьләр җыелып, музыкантлар, җырчылар авыл Татарстан авылларында концертлар оештыра торган иде. Менә шул бер гастрольләребез вакытында безгә Таһир Якупов килеп кушылды. Халык Таһир Якупов шоуына зур алкышлар белән каршы алды. Менә шул беренче мәртәбә мин аны тавышын ишетеп, аның моңына сокланып күңелдә калды. Казанга кайтуга бер очрашуыбызда мин аңа ансамбльгә җырчы кирәклеген әйтеп, һәм үзен ансамбльгә барып, тыңлап кара дип киңәш биреп, һәм ул шулай эшләде дә. Бу 1966 елның көзе иде. Аны ниһаять Татар дәүләт җыр бию ансамбленә җырчы солист итеп алдылар. Радиодан аның җырлары яңгырый башлады. Шулай итеп ул чыгышлар ясый башлады, концертлар белән йөри башлады, пластинкалар чыга башлады. Халык бик яратып өлгерде инде. Тормышта ул үзе бик гади гына шундый тыйнак кеше иде. Ни өчен шундый матур чәчәкләргә күмелеп башланган тормыш аска тәгәрисең?
Зур талантка ия булган Таһир Якупов кайда сөрлегә? Кай чакта тормыш кешегә тагын бер мөмкинчелек бирә? Күтәрел, югалма. Кемдер аны дөрес куллана, кемдер юк. Таһирны халык бик ярата. Сәхнәдән чыгармыйлар иде. Менә әйтик, минем команд яратам дигән җырым чыккан гына вакыт, аны беренче җырлаучы Таһир Якупов булды бит инде. Менә шул җырны сәхнәдә икешәр мәртәбә Таһирдан җырлаталар иде. Таһир әти-әнисен бик тә тәрбияләде, бик тә яратты әти-әнисен. Әтисе гармунда уйныйдыр, скрипкада уйныйдыр әтисе. Таһирның үзе сөйләвеннән әйтәсем килә, үзе шулай сөйлидер. Әти көндә концертларны тыңлый, телевизордан да карый, концерттан ул вакытта бит инде эфирга без үзебез чыгадырык, үз тавышыбыз белән җырлыйдырык, үзебез уйныйдырык. Менә шул концертларда, менә бу радиодан барган концертларда, әгәр дә Таһир җырламаса, бүген бу концертта әйтә торган булган Габдулла абый. Бүген концерт әйбәт булмады, начар булды. Чөнки Таһир җырламаган концертта. Менә Таһир шикелле яраткан җырчыларны вакытында, үзе исән вакытта аның кадерен белергә кирәк бит. Менә дөрессезлек аркасында, менә кайгылары күп булган аркасында фаҗигалар күп күрде. Туганнары, бер туганнары күп үлде бит инде. Әти-әнисе дә сукыр калды, үлеп китте. Менә шулар аны мәҗбүр итте инде, ничектер менә тормышның шулай авырлыгы, гаделсезлеге, Таһирның күрә алмаулары, үзе исән вакытта аны зурламаулары, менә барысы да аңа мәҗбүр иткәндер Таһирның шундый соңгы вакытта концертларда катнашмавы, филармониягә килми башлавы. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе. Менә монда инде Таһирның басынкылыгын, тыйнаклыгын рәхәтләнеп файдаланалар. Нәтиҗәдә заллар тутырып җырлап торган җырчыны сәхнәдән куып ук җибәрәләр. 75 жылны пластинкаға яздық. Улақта Ленинград инде. Түні бойы пластинка яздық біз. Шунда біз баянда мен анда 15-16 жыр яздым. Ұлы елдің тузаннары, сәфәр жырлары, һәм башқа бик көп жырлар яздық инде біз анда. Ул пластинка чыккач, бүтін татар халқы шаулады инде. Ул пластинканы алып булмыйдыр, битәдер, яны тагы заказ бирәләр. Дворец спортыда солянкалар ясыйлар. Аның чыкканын гына көтүп торалар. Анда әллә нинди исемле артистлар чыгалар, берсенә кул чабы юк. Ике жыр җырлый да бу чыгып китә. Халык чыгармый ал кире да кайтып китә. Өйне вообще юк, Таһир Якупов юк. Хәзер Таһир Яковны дирекция изләп йөри. Кая ул Таһир Якупов? Чыгып җырласын дип. Мин баянда уйнаучы бит инде. Мен әйтәм, сез бит аңарга икене генә куштык җырлар, ул кайтып китте. Скандал менә шундый хәлләр, заманалар бар иде. Нәрсәдер булды анда, филармониядә эшләмичә торды ул. Күпмедер бер вакыт, шуннан соң ничектер туры килде. Выговорлар биреп аны, ничектер наказать иттеләр аны ул вакытта. Акчасы да юк аның, костюмы да искире биткән. Аның белән сөйләшүче дә юк ирәтләп, аны күрсәләр, күрмәскә тырышалар. 50 яшь тулды, мин белдем, но числосын белмидем. Мин радиодан, тегеннән моннан үземдә бар, записларны җыеп, аны чист тартып, материалны китердем. Черно-белый фотографияны китереп, аны компьютерлар аша чыгарып, рәткә кертеп, Таһирның үзенә әйтмичә бу кассетаны чыгардык без. Күпмедер 1-2 ай, 3 ай узгач, Таһир Якововны мин бардым да, такси белән утыртып бардык. Мен әйтәм, менә сиңа, синең кассетасын кулга тоттырдым тегенең. Акча алды. Акча да түлисем шуның өчен миңа ди. Шу җиргә утырды да җырлый башлады. Ул юкка чыкты сознательно. Ул шул хәтле популярный артист булды. Илһам Шакиров үзе признаваган. Илһам Шакиров аны хөрмәт итәдер, аның җырлавын. Бу йортта озак еллар олуг,
Илһам ага Шакиров яшәде. Таһир Якупов анда кунакта еш була. Алар җырлашып утырырга ярата. Музыка училищесы, консерватория тамамлаган. Инде бөек җырчы булып танылган шәхес белән үзешчән сәнгатьтән килгән Таһирне нәрсә бәйләде икән соң? Халык мәхәббәте икесенә дә тигез бирелгән иде. Артист булыр өчен, җырчы булыр өчен уку ул теге мәҗбүри түгел дип тә әйтер идем. Ул халыкчан, ул теге борын күтәрә торган түгел. Минлек юк. Шулай булгач аны танымыйчы, һич булмый. Популяр артистның, популяр җырчының бик күп дуслары була бит. Инде ул дуслар дип әйтеп булмый аны. Ул аңа сарылалар, аңа ягылалар, аны бактылар, аны күккә күтәрәләр, һәм шуның белән кешелектән чыгарырга мөмкиннәр. Ул теге мактанып, борын күтәреп, борын чиеп йөри торган кеше түгел иде. Минлеге юк әйтәм бит. Аны тотып алып, тегендә пишмакларга сөрәп, әйдәле берәр сыйланыйк әле дип тә йөрүчеләр бик күп булды бит инде. Ул популяр кешене шулай һәр вакытта тарткайлар, тегендә монда талантка баш иючеләр алар кешене битерә дә күбисенчә. Без үзебез яраткан шәхесләребезнең үлемен читтән генә күзәтеп торабыз. Әмма вакытында ярдәм кулы сузарга ашыкмыйбыз. Ә үлгәч исә аның белән таныш булуыбыз турында мактанышып сөйлибез. Татарның олуг бер җырчысы кабере бу. Аның үлеме турында төрле имеш-мимешләр йөри, гайбәтләр арта. Кемдердер Таһирның үзен гаеплый. Уйлап карагыз әле, аерым бер шәхесебезнең фаҗигали тормышы һәм үлемендә бөтен халык язмышы ятмыймы соң? Дөнья бит ул, дөнья бит ул, миннән соңыта беләм калыр, ришвәт биреп алып буламый, бер көнне беләм килер әҗәл, ярдәмемә мохтаҗ булам, кемдер калыр шунысы жәл. Ришвәт биреп калып буламый, бер көнне беләм килер әҗәл, ярдәмемә мохтаҗ булам, кемдер калыр шунысы жәл, ярдәмемә мохтаҗ булам, кемдер калыр шунысы жәл, кемдер калыр